Birinchilerden bulup Tatar profesyonel muzikasında ballet жанрына müracaat итә. Ул хәтта музыкаль драмалардагы бию күренешләрен балет дип атый. Композитор үзенең Гөлнара исемле балетын сәхнәдә күрергә хыяллана. Кызганычка каршы бу хыял тормышка ашырылмыйча кала. Ләкин ул балетның музыкасы айрым тәмамланган концерт номерлары буларак яшәп киләләр. Бүгенге программада, бәйрәм программабызда Гөлнара балетыннан бер зөкне Татарстанның халык артисткасы Лариса Маслова башкара. Рәхим итегез, Лариса.